Яшин миндә күктән йолдыз чүпләмичә яхшылыкны булыйм ярсыйм ялгышымда гыйбрәт алам хаталарны таный яшин еллар саный булыйм ярсыйм сабырланам ялгышымда гыйбрәт алам хаталарны таный яшин еллар саный һәм үземчә иелмичә бил бирмичә чит капкага Микродан карагандарда ушундай тыбыкта нормальный ме? кеткәннәрне Это тебе. Приходи в гости. сагынмыйча дулыйм ярсыйм сабырланам ялгышымда гыйбрәт алам хаталарны дулыйм ярсыйм сабырланам ялгышымда гыйбрәт алам хаталарны таный яшим еллар саный Какой мында суткасын ашап көр? тәме татлы булса да ул катлы бер сер мин гашыйкмын сиңа гомер дулыйм ярсыйм